Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Казан утлары журналы битләрен ача барып, бәләкәйләр сәхифәсенә килеп җиттек. Сез беләсез, биредә күренекле шәхесләребез балачак хатирәләре белән уртаклаша. Бу санда Татарстанның халык артисты, җырчы Рафаил Сәхәбиев сүз алган. Рафаил абый, исәнмесез? Исәнмесез? Менә ниһаять Казан утлары журналында бәләкәй Сәхәби дигән нидә укырга туры килде. Рафаил Сәхәбиевның бәләкәй чаклары турында язылган кичкенә хикәячекләр, кыссалар. Рафаил абый, моны укыганчы ук башта бер сорау бирим әле. Кешенең бит аның йөзенә аның бөтен уе, фигыле, хисе язылган була. Аның язмышы язылган була. Сез инде, әйтик, Голливуд киносында уйнасагыз, мөгаен сезгә режиссерлар маҗара эзләп йөри торган бер роль бирерләр иде, бер образ бирерләр иде. Йөзегез маҗаралы сезнең. Күзегез име, уйнап тора торган күз, нәрсәләр эзли торган күз име. Тормышта да шулай булдымы? Менә бәләкәй чаклар турында сүз бара бит инде. Бәләкәй чактан ук бит инде балалар, яшь малайлар маҗара эзлиләр. Һәр вакытта ул табыла. Кайбер вакытта бик артыгыннан кирип китәсең маҗарага. Кайбер чакта шул үз тигезлегендә генә була. Мин әйтмәкче булам, Голливудта бер артист бар инде миңа ошаган. Бар шул бар. Один дома дигән кинода мин ул. Миңа шул җиткән. Менә бу Казан утларында язылганнарга килсәк, алар нәрсә турында? Мин аның барысында искә төшерсәм, ул бик кызык булыр әлбәттә. Монда инде уйланып җиргәч искә төшкәннәре, бу барысы да булган хәлләр бөтенсе, шулай күңелгә кирип калганнары башка. Аның барысында искә төшерсәң, балачак кызык инде ул. Балачак, яшь-үсмер чак, алар барысы бик кызыклы вакытлар. Кайберсен бик аның теге әйтәсе дә килми, кешегә сиздерәс килми, алар иштә калган, сакланып үземә генә искә төшерә торган вакытлар була. Бигрәк тә ул яшь-үсмер вакытта мәхәббәтләр, беренче мәхәббәт, Яшерен серләр инде. яшерен серләр алар турында әйтеп булмый. Бәлки алары турында соңрак әйтергә булыр. Алла бирсә. Әйе. Монда сезнең кыссаларыгыз күп, кичкенә һәм барысы да кызыклы, мин укып чыктым. Шулар арасыннан үзегезнең күңелегезгә иң якын булганнарының берсенә тукталсак иде. Миңа 4 яшьләр булгандыр. Җыенга Сабантуй алдыннан бер ай чамасы бәйрәм вакыты эшевал куялар иде. Ул вакытларда әле хөкүмәт үз аракысы белән халыкны хәзерге кебек сыйламый, кибеттә дә шешәле шәрәпләр бу кадәр масай утырмыйлар иде. Һәр кем кунаклар чакыра, кунакны чәй белән генә каршы алып булмый, озатып булмый, мәй кирәк. Менә шул мәй мич башында чүмереп матур гына җырлап утыра. Аны нәкъ Сабантуйларына өлгереп җитәрдә әйтеп куялар. Агач кисмәк башында борыны. Әти көн сайын тәмен татып карый, көчен, куәтен чамалый. Тагын әзрәк тырса иде әнисе дип, иреннәрен чыпылдатып куя. Тәмледер инде чыкыр төпләрен ялап ала бит. Икенче көнне тагын килә, бераз агызып карый, булгандыр инде, өлгергәндер ди. Әллә Сабантуй көнне өлгермәс дип курка, әллә бәрәңге утыртканда ял итәргә җай табып чамалап керә. Әйе, бәрәңге утыртабыз. Әйтәм бит, мин әле бик кичкенә. Нәрсә беләм соң мин? Тәрәзәләр ачык, мин утыртучыларны күзәтәм. Тамагым кибеп китте, тоттым да әти кружкасына теге кисмәктән шул суны агызып ичеп куйдым. Рәхмәт. Шундый тәмле компот булып чыкты бу. Калган әнкәй сөйли. Бер заман нишләп тавышы чыкмыйсың бу баланың дип кирип караса, син изрәп утырасың икән ди. Сөйлеп кенә, сөйлгән җирдән генә инде җыклап киткән. Менә җәмәгать хәзер минем хәмер дегустациясендә салыгымны кайчан башланганын беләсез инде. Моны язганда Алмаз Хәмзин әйтә. Шуннан бирле инде мин хәмер тотмыйм дип язсак, моңа халык ышанмый бит ди. Әйтәм ышанмый. Аның мин шушы сүзнең мин үзем тәрзәдән кычкырганым исемдә. Әнтәй, бу әйбер булган дип кычкырган идем мин. Бу әйбер булган тегеләр. И Ходаем дип җигереп керделәр. Ишеп куйгач, ул компот бит инде, ул тегәче бал. Рафаил абый, монда кыссалар күп, шушындай кызыклы әйберләр күп. Буларны инде безнең укучыларыбыз үзләре укырыймы? Бер сорау. Шактый камил тел белән, язучылар теле белән язгансың име? Безнең бит төрле җырчылар бар.
Hatta mene intervyu olgan çağında dürüsün eylerge kerek intige özlerinin fikirlerini aytışçılar var. Sen mene söyleşken çağında da көп tapırlar seni bilen oralaşkan бар bitin deymen. Yazganda da kalemin yügürük eken. Mında men özüm güne men almasam jön buluştu. Ondan soň biz tatarlar men özüm mene şol kızık hallerini söylerge yaratam. Yazganda şuna irenem şulay nişik söylegen şulay yazarga irenem. Şundan gına tura. Bulay biz özümüzün hallerini söylerge yaratabız bit. Şulay tip yazasan indi olmaz mı ya buluştu varsında da. Rafael abi sizge bir zor rahmet, isenlik, sağlık. Hem kileşekte de indi siz şuşunda bir edebiyat yoluna kirip bitkensiz eken özünüz vaqda etdiniz. Indi көңүлүңүздө сыр итип соклагандарында күтүп калабыз. Кечем я кимдер айтты, слушай, сени жазушылар союзуна алга керек. Мен айтам, шулук күннү чыгарырга. Белекейлер сәхифәсендә үзенең балачак хатирәләре белән Рафаэль Сәхәбиев уртаклашты. Казан Сели. Татарстан радио сүзенең тапшыруларын дәвам иттерә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүгенге кичке концертыбызны без күренекле җырчы, Татарстанның халык артисты Рафаэль Сәхәбиевнең якты истәлегенә багышлыйбыз. Программаны аның язмаларыннан төзедек. Ватаным. Рашид Абдуллин музыкасы, Разил Валиев шигъри. İndi min nişenşi mertebe asırlar kitabın aktardım ötme yav soğuşlar arkalı sin şingep çıkkansın vatanım sen bulsun deyip vatanım sen bulsun deyip vatanım ilimden hujası bulganға min jirge nıqvası batladım eşler küterdi vatanını eşler küterdi vatanı sen bulsun deyip vatanım sen bulsun deyip vatanım in kurdum tünlerini taratıp dünyada al su atkandı yaktıra Allah'ına jir yüzü kan bulup nursibe vatanım fayse kalıktan ditseler batırlar itemin atadım batırlar utlarga kırdılar sen bulsun deyip vatanım sen bulsun deyip vatanım
Менә biz de үсеп җиттек әни. Луиза Хайретдинова музыкасы, Рауль Файзуллин шигыре. Без үстек, үсеп җиттек әни. Менә без дә үсеп җиттек. Кыр казлары түбәбездән үтә. Элеккечә үтә икән. Кыр казлары элеккечә түбәбездән үтә икән. Һаман шул казлар гына бүтән икән. Без үстек, үсеп җиттек әни. Менә без дә үсеп җиттек. Сабан туйлар тау башында үтә. Элеккечә үтә икән. Сабан туйлар элеккечә тау башында үтә икән. Тау һаман шул кызлар гына бүтән икән. Без үстек, үсеп җиттек әни. Менә без дә үсеп җиттек. Синең күзләр без кайтуны көтә. Элеккечә көтә икән. Синең күзләр элеккечә без кайтуны көтә икән. Күзләр гел шул яшьләр генә бүтән икән. Без үстек, үсеп җиттек әни. Менә без дә үсеп җиттек. Менә без дә үстек әни. Әмма Гөлсем, халык кием. Бөгелсен, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін.
иден әрі бөгілсін, басуында тұр бәхеттің шатқалары көрінсін. Күсім шуқта, гүлсім ұқта, егет күңілін яндыра, бекие шулай сүйгенінде ішті хайран қалдыра. Бас әлі үмігілсін, иден әрі бөгілсін, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін. Бас әлі үмігілсін, иден әрі бөгілсін, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін. Күнде демей, түнде демей, аруталуны білмей, біздің гүлсім ярышыларды алдыңғылықны бермей. Бас әлі үмігілсін, иден әрі бөгілсін, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін. Бас әлі үмігілсін, иден әрі бөгілсін, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін. Бас әлі үмігілсін, иден әрі бөгілсін, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін. Бас әлі үмігілсін, иден әрі бөгілсін, басуында бәхеттің шатқалары көрінсін. Нәжип Жихановның «Алтын шаш» операсынан «Хан ариозасы». Муса Жәлил шиғыры. Жанны бұршыған көксақ әргесін аяқ астына салып таптадым. Ясақ түлеуден баш тартқан башқұрт туғай иллерін барып атардым. Лекин барыбір жанға көңілге шатлық һәм тәм тапмадым. Ник бұлай тыныш түгел бұл Резида Ахярованың Әнғам Атнабаев шиғырына язылған «Мен бұ жеріне матурларға келдім» деген жырын тыңдағыз. Мен бұ жеріне матурларға тудым, һәм көрерге тудым güzellikni. Zakondan tış deyip yıkılan iken, gemsizliknin bütün türlerin hizmetni hem tınışlıkni jirnin padişası itip kaldıran ilde
ilke yürür vizalarga Uslık, tınışlık dip yazdıram Kaygılarını kayırıp alıp atan Utqa sallamanın kıyasın Kişi bəxit bilen yıklasın da Yana bəxit bilen uyansın Min bu jirne motorlarga kildim Azartırga tudim ağızdan Hem tüzerge anı mengelikke Tik güzelden ıkkan yakşıdan Siz Rafail Saxabiyev yazmalarından konsertindesiz. Qozonım, Almaz Manasipov muzikasi, Anvar Davidov şiiri. Qozonım, qozonım, jir yüzünde sinden Maturrak şehirler kuvalar min bilem Rim, Parijlardanım Bir könglim alanım bir sene günede Alıştırmaz sineyim minem qozonım Bir könglim alanım Qozonım, qozonım, bulağın bulgarın, şükürlü yolların tınlagan tutayның yütellep uzganın. Bu bugün bakşala bir dalda yangırap, ileşikli күзле bu minim qozonım. Bu bugün bakşala bir dalda yangırap, ileşikli күзле bu minim qozonım. Qozonım, qozonım, meydanda inişim, күзете şehirдің яңара зурайып келүсе барғаным. Шат яшілік шәһәрі, зур yollar шәһәрі, ашырлар шәһәрі, син минем qozonım. Шат яшілік шәһәрі, зур yollar şәһәрі, ашырлар şәһәрі, син минем qozonım. At yaşılın şehri, dur yollar şehri, Akçırlar şehri, sin minim qozonım. At yaşılın şehri, dur yollar şehri, Akçırlar şehri, sin minim Ufani için matur. Sara Sadıkova muzikası, Nabi Davli şiiri. Bilem dostayım, bilem sırlarım, min seni
анда миңа йылмая синең күзләрең карасаң миңа йылмайсаң миңа син дә бик матур рухана матур бик матур дөнья таудан тауларға кояш күшенә сиңа да миңа балкый шикелле салаулап батыр кырышатында сине дә мине саклый шикелле карасаң миңа йылмайсаң миңа син дә бик матур рухана матур бик матур дөнья нинди шәһәрләр җирдә күрмәдем булмады минем кайда йөргәнем Уфа дисәләр сине сагынам Уфа дисәләр яна йөрәгем карасаң миңа йылмайсаң миңа син дә бик матур рухана матур бик матур дөнья Сәлам әйт җил. Луиза Хайретдинова музыкасы, Рөстәм Акъегет шигыре. Сәлам әйт җил тугайларга, урманнарга, сәлам әйт тау башыннан ай халыкса, син айга да сәлам әйт. Әйт син тагын мин кайтырмын, язмышым минем шунда. Туган ярның чакыруы, бырлалар тавышында. Туган ярның чакыруы, тормалар тавышында. Сәлам әйт җил җәйләр буе, кош сайраган талларга. Канатыңны сыйпап дөрус, мин яшәгән ярларга. Әйт син тагын мин кайтырмын, язмышым минем шунда. Туган ярның чакыруы, тормалар тавышында. Сәлам әйт җил болындағы, сабан туй мәйданына. Бер гүзәлнең алъяулыгы, җилферди булыр анда. Әйт син тагын мин кайтырмын, язмышым минем шунда. Туган ярның чакыруы,
шақыруы, тұрналар қауышында, тұрналар қауышында, тұрналар қауышында. Роберт Ахмаджан шигырына Зиннур Гыйбатуллин иҗат иткән җыр «Саубуллашу» вальсы. Шаян җил, иркә җил, иркендә яктырып, йолдызлар калсыннар, янсыннар. Күңелем ишегем гел ачык җилләргә, ашкыннан мәхәббәт каршына. Хуш дус кайтаңа котлар алсын, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Хуш кайтаңа котлар алсын, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Төн үтми тор бар әле сүзләрем, иркәмә сөйләргә. Яшьлектә төн кыска сызылatan тышка, вакыттыр керергә өйләргә. Хуш дус кайтаңа котлар алсын, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Хуш кайтаңа котлар алсын, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Узаттык ярларны, узаттык еракка, узаттык аларны без еллар түренә, истәлек җыр гына йөрәккә. Хуш дус кайтаңа котлар алсын, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Хуш дус кайтаңа котлар алсын, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, күренекле җырчы, Татарстанның халык артисты Рафаил Сахабиевның якты рухына багышланган концертыбыз тәмам.